Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле коллегалар. Бүген Татар-Информ матбугат үзәгендә Кариев театрының яңа сезонына багышланган матбугат конференциясе. Безнең кунакларыбыз Гүзәл Сагитова, Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры директоры, Ринат Әюпов, театрның баш режиссеры, Россиянең атказанган артисты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Илназ Хабибуллин, театр артисты һәм безнең килеп җитәргә тиеш Нури Әхмәт Сафин, Россиянең атказанган һәм Татарстанның халык артисты. Исәнмесез, мөхтәрәм кунаклар. Һәм инде беренче сорау Гүзәл сезгә булыр. Былтыр Кариев театры яңарышка йөз тотты һәм без аның яңалыкларын күзәтеп бардык. Ул татар дөньясының игътибарын шактый җәлеп итте былтыр. Быел да шушы курс дәвам итәчәкме? Аллах бирса. Алла бирса, әлбәттә инде менә яңа бинага күчү, ниндидер яңа көчләр туплау, бәлки чыннан да ниндидер яңа сугышка тәргиш булгандыр. Әйткәндәй, бүген менә бүген 5 сентябрь көне минем театрга килүемә 1 ел. Кутлыйбыз. Шундый дулкынландыргыч булып китте менә әлеге мизгилләрдә. Чыннан да теге 1 ел шул кадар күп вакыйгалар нәрсә генә булып бетмәде кебек инде. Чөнки ул ичке кичерешләр дә бар, тышкы вакыйгалар бар, ичке вакыйгалар бар. Һәм әйтерсең, мин инде 3нче ел эшим кебек иде үземә 1 ел гына үткән икән. Шуңа күрә әлбәттә инде бу яңа премьералар моны Ринат Мирзахасанович сөйләр. Анысың безнең асыл драматургик конкурс, ул шулай ук безнең конкурсның председателе, рәисе дибез. Шулай ук Ринат абый ул турыда күбрәк сөйли алыр дип уйлыйм. Бүгенге көндә менә бу асыл дип атадык без аны, чөнки асыл русчалаштырып әйткәндә дә суть, һәм инде асыл дибез без иң менә камил әйберләргә әйткәндә, һәм без нәкъ шундый пьеса эзлибез. Юкка гына аны шушы атама бирмәдек. Ләкин әлегә кадәр нәрсә безне көендерә? 70 пьеса арасында хәзер инде 80ләп дип хәбәр иттеләр менә бүген. Германия, Румыния, Мәскәү, без аны инде теге Россия күләмендә генә дигәнек, һәм безнең ул хәзер чит ил теге международный конкурска әйләнеп китте, чөнки рекламасы күп булды, ләкин ни кызганыч, нишләптер? Татар авторлары бик аз. Безнең төп максат барыбер да менә бу милли авторларны, менә Башкортстаннар, Татарстаннар уянсыннар иде. Хәзер инде Мәдәният министрлыгы да шушы проектны биш куллап кабул итте, һәм инде безнең гонорар түгел, призлар да әзер. Ул 80 мең менә беренче урыннарга. Шуңа күрә уяныгыз, зинһар, журналистлар да алар безнең Юлия Тупикина укыткан иде 1 елны, һәм ул әйтә иде, журналистлар ул хәзер бик уялчан драматурглар дип. Чөнки алар менә шушы иҗатны дөньяга чыгарырга уялган кешеләр генә. Бары тик менә кабызып җибәрергә генә кирәк шушы ниндидер сезгә салынган орлыкларны. Шул Ринат абый премьералар да? Быел безнең бик кызыклы яңа сезон булачак. 32нче театраль сезонны без 3 октябрь көнне ачып җибәрәбез, Алла бирса. Узган елның иң матур премьераларының берсе Кәҗүл читек спектакле белән без сезонны ачып җибәрәбез, Алла бирса. Һәм узакта үтмәс 11 октябрьдә Мюрай драматургы Юмрубаш исемле премьерын тәкъдим итәбез. Бу жанрны режиссер үзе романтик комедия дип игълан итте. Аның режиссеры Екатерина Корабельник. Бу спектакль 12+. Романтик комедия дигәннән кичә генә төнлә инде афишаны җибәргәндә Екатерина Корабельник яшьләр комедиясе дип атыйга әле дип әйтте. Шуңа күрә ул менә безнең аудитория, сезнең аудитория өчен, яшьләр өчен хәзер яшьләр комедиясе булып барачак, һәм инде без афиша инде печатькә киткән иде, анда төзәттердек. Яхшы, бу спектакль, автоном спектакль Томга режиссер лабораториясында туды. Бу бик шәп лаборатория дип саныйм. Булып узган менә моны Гүзәлнең бу бик яхшы
бір шушындай өзенчәлекле бір лаборатория уйлап тапты, һәм бу кирәкле лаборатория болды. Аның эскизлары спектакльләргә әйләнә башлады. Бу театр өчен бик зур материал, кирәкле материал. То есть ул үзебез өчен генә түгел, гомумән балалар, яшьләр өчен теге сыналды эскизлар вакытында, һәм мин бу эскизны бик яраттым һәм тәкъдим иттем. Театрның спектакле буларак иттереп кабул итәргә һәм Катерина килеп, менә репетициялар бик шәп бара. Хәзерге вакытта 11 октябрьдә безнең беренче премьера, тәүге премьера. Һәм күптә узмас 26 октябрьдә шул ук Тамга режиссер лабораториясында туган эскиздан туачак спектакльләрнең берсе, ул Сәлам Актапи дигән шундый матур безнең спектакль булачак. Аның авторы Александра Сальникова, режиссеры Александра Лавянникова. Шулай ук Тамга лабораториясында туган спектакль 26 октябрьдә була берсе. Вот. Һәм ноябрь айында премьера, мен бу премьераны масштабный премьера дип санарга телим. Бар шундый Джеймс Барри исемле инглиз прозаигы Питер Пен. Бу роман буенча, бу фантастик роман буенча фильмнар, мультфильмнар, Голливудта инде күп сериаллар төшерелгән. Менә шундый романтик повесть нигезендә без спектакль эшлибез. Аның сценарий авторы Рамис Назмиев, сез аны беләсездер, сезнең арада ул журналист, фотохудожник, гомумән ВГИКны бетергән егет. Менә аның шәп сценарийын язды. Сез белсәгез иде, удивительный кызык инсценировка Рамисның. Аның дөньяны күзаллавы һәм хәзерге заман белән менә Питер Пендагы әйтик 13-нче гасырда бара торган вакыйганы, Лондонда бара торган вакыйганы берләштерүе, бу бик кызыклы шундый бер ни булды. Факт. Димәк, Рамис Нәҗмиевне дә без яңа амплуада ачачакбыз, шулаймы? Вот. Һәм декабрь айында тагын безгә бер режиссер килә, Бурятиядан, Сайжи Жамбаева. Ул безгә Назим Хикмәтнең Сукыр патша исемле пьесасын тәкъдим итәчәк, эш барачак. Менә декабрь айында Питер Пен чыкканнан соң. Менә 4 әйбер көтелә. Киләсе сезонда шулай ук безнең юбилей сезоны. Анда безнең танылган актрисабыз, Татарстанның атказанган артисткасы Гөлнара Абитованың юбилее аңа 50 яшь. Без бу нәүбәттән апрель айында Зиннур Хөснүярның Ут чәчәге мелодрамасы буенча куелган спектакльдә Гөлнараны бөтенләй тирәнтен күрәчәкбез. Бар план тагын әле менә куеласы спектакльләр безнең планда каралган. Менә Фәнәүл Галиевка шулай юбилей дигәннән әлбәттә киләсе елда 50 яшь булыр, 60 яшь булыр иде. Аның хөрмәтенә, аның истәлегенә Корт исемле пьесасын сәхнәләштерәбез киләсе елда Алла бирсә. Корт. Бу пьеса 8 ел элек язылган иде, ул Чаллы театрында гөрләп барды, бик фәлсәфи әйбер, бик фәлсәфи, бик кызык милләт турында, кешенең эчендәге теге кортлыгы турында, бер-берсенә булган корт, теге бәрәңге бакчасындагы корт курты түгел, кешенең күңелендәге корты турында да Фәнәүл Галиев үз вакытында шәп пьеса язган иде. Шулай ук киләсе ел без бик беләбез, бит инде барыбыз да беләбез, бик ватан сугышында җиңүгә 75 еллыгына без әзерлибез. Алла бирсә, Айгөл Әхмәтгалиеваның тагын бер пьесасын. Аның оригинал исеме ничек булды әле, Гүзәл Сагын? Ул яңа татар пьесасының менә конкурс елы булды бит, соңгы конкурс елы. Анда беренче урын алган иде. Әгәр бик сагынсаң дип атала, без инде аны үзгәртербез мөгаен, чөнки афишадагы исем ул сатылырга да тиеш. Әгәр бик сагынсаң, бу бераз авыррак һәм төссезрәк кебек. Шул. Яхшы. Менә
Һәм киләсе ел безнең репертуарда булган иске спектакльләр, онытылып барган спектакльләрне яңарту ул төп максат театрның. Чөнки ул спектакльләр үз вакытында төрле сәбәпләр аркасында уйналмады. Кайберләре уже үлеп бетә язды. Шуларның өчесен билгеләп әйтеп үтәсем килә. Ринат Харисның Умырзая музыкаль драмасы, Роберт Батулланың Саксык пьесасы һәм Вильям Шекспирның Король Лиры, Нуръябиның танылган Король Лиры үз вакытында bizden эшләде. Зур шундый резонанс куптарган Король Лиры спектаклен без менә бу сезонда Алла бирсә 3 спектакльне яңартырга тиешбез. Рәхмәт. Һәм инде менә бу асыл бөтен Россия драматургия конкурсы буенча да гүзәл мөмкин булса тулырак мәгълүмат. Микрофонга ярый. Мин бая сөйли башладым. Рейс итеп махсус Ринат Мирзахасановичның булуын теләдем. Үзем бу жюри агзасынан читләшергә булдым, чөнки барыбер да иҗат кешесе карарга тиеш, бәяләргә тиеш һәм киләчәктә бу әсәрләр безнең репертуарда да безнең төп максат менә иң әйбәтләрен тамгада катнаштырырга. Апрель аенда ул тагын кабатланачак тамга. Һәм инде әгәр дә инде иң уңышлыларын анасын шулай ук сәхнәләштерү планнары бар. Ләкин инде шуннан да ул безнең репертуарга, аның идеясы, ничектер менә стиль ягынан туры килсә, аны инде Ринат абый хәл итәргә тиеш. Булай алганда менә без аны бер кайда да әйтмәдек. Драматургия конкурсының үз кураторы бар. Ул безнең театрдан читрәк кеше Гөлшат Фаттахова. Махсус аны билгеләдек. Без үзебез дә менә Ринат абыйда бербез дә белмибез кемнән пьесалар килә, кайдан килгән, аноним рәвештә. Чөнки барыбер дә телибезме, теләбизме ирексездән әгәр дә авторны белсәк, бераз караш үзгәрә. Караш үзгәрә. Шуңа күрә Ринат абый дип мин белергә тиеш түгел дип. Һәм менә Ринат абый инде ниндирәк пьесалар килде икән, сез укый башладыгыз бит. Менә 3 категория буенча, возрастной категория буенча пьесалар уже агып торалар. Алар шул кагаз форматында мин укыйм аларны. Һәм менә 0+ның 14 пьеса укылды, башка әле пока юк. 0+ка, ягъни бөтенләй кичкенә бәбиләр өчен. Әлбәттә, темалар әлеге дә баягы баланың дөньяга карашы, кичкенә баланың яисә уенчыклар белән яшәве, яисә урам, бакча белән яшәве. Миңа калса вот менә хуш хитәрлек мин әлегә менә 13 пьесадан бик теге үзенчәлекле бер пьеса таба алмадым. Ләкин 6+ номинациясында, категориясында бик кызыклы әйберләр туа башлады. Мин рәхәтләнеп укып барам. Менә анда миңа калса зур ниләр булыр. Табыш булар әйе. Шулай 12+ категориясе бара. Монда без шулай итеп бер-беребез белән сөйләшкәләр алабыз. Төрле фикерләр бар, ләкин менә 6+тан яхшы старт алынды. Ну, шулай да менә 0+ дип 6+та яхшы старт алынды. 0+ка язган драматурглар монда менә дәгъвалаучы язучылар, әлбәттә, алар ничектер тормышның бер нигенә алар, кичкенә генә бер эпизодын һәм шуны развивать итәләр. Ләкин бала барыбер 6+та гына фикерли белә дип уйлыйм мин. Вот чисто вот такой диалог рәвешендә. Күбесе менә 0+ка язган драматурглар диалогка коралар. Бала диалогны ишетми, ул күрә күз белән, колак белән ишетә. Шуңа күрә ниндер шушындый кытыршылык бар. Һәм менә бу яңа сезоныгызның ачылышы турында да сорыйсы килә. Ул бит инде спектакль белән генә ачылмыйдыр, ниндидер сюрпризлар көтеләме? Сюрпризлар көтелә. Без махсус милли әсәрне алдык һәм инде бәлки инде киләчәктә традициягә әйләнер. Менә Камал театры ничек Зәңгәр шәл белән ачса, бәлки безнең Кәҗүл читек белән ачылу булыр. Ләкин Кәҗүл читеккә кадәр менә безнең идеялар төрле, әле шул 1 сәгать алдан башларбыз дип уйлыйбыз. Үткән елны кебек анысын сезон ябылуда да сабан туй булды, хәтерләсәгез, кролик әтвәрт алдыннан. Монда да без әле уйлыйбыз, ләкин 1 сәгать алдан килергә икәнлеген яза торырсыз. Кызыклы программа көтә. Әлегә түгел әйтергә
батырчылык итмим, чөнки идеялар төрле һәм инде һәрбер кешенекен тормышка ашырасы килә. Әле менә җыелып төгәл генә бер планны сайлаган булмады. Менә Илназ Хәбибуллин кызлар, карагыз, менә безнең нинди матур егетләр бар театрда. Алар безнең күп, Аллага шөкер. Илназ Сәләм Актәпидә катнаша. Һәм инде безнең актерлар, алар шундый инициативалы кешеләр, менә бәлки кайбер театрда исем сайлаганда да эндәшми генә, ничек әйтәләр шулай, белмим, исем сайлашып йөриләр микән, белмим, ләкин шушы исемне Ринат абый тәкъдим иткәч, без инде берничә вариантлар, аны актерлар керделәр, килешмәүчәнлекләр булды, әйдәгез, үз вариантларыгызны уйлагыз, ләкин тагын да яхшырак вариант уйлап таба алмадылар. Шуңа без баш режиссерның варианты иң сатыла торган, шуннан Актәпи бит инде безнең телевизион персонажда, шулай дип ул исемне калдырдык. Сәләм хыял дигән идем бугай син, Илназ. Әйдә, менә бу премьера турында да бераз гына. Һәм үзеңнең ролең турында да. Исәнмесез? Сәләм Актәпи спектаклендә без анда актерлар белән бөтенебез дә төрле рольләр уйныйбыз. Анда автор буенча ул бер кешедән генә бирелгән. Без аны менә берничә актерга бүлдек, и һәм үзенең тарихын үзенчә әйтеп сөйли һәрбер актер. Менә шулай. Актәпи турында шул. Чыннан да монда бер генә герой, ул Санников дигән авторның беренче әсәрләренең берсе. Һәм ул менә шушы хыялның эволюциясе турында меня лабораторияга сайлаганда да укыган идем. Бик теге яшьләр, чөнки теге менә хыялга бара кеше, инде хыял инде чынга ашам дигәндә генә кеше сайлау алдында кала. Ләкин Лавяникова Александр, Али Лавяникова дибез, ул аны башкача күрде. Һәм безнең ул лабораторияның төп максаты бит инде актерский тренинг дибез без аны, актерларның осталыгын арттыру. Һәм аның теләге буенча теге бер генә кеше түгел, инде һәрбер безнең актер төрле үзен амплуада сынап карый. Һәм шуңа күрә төрле кешенең хыяллары була. Менә бер бала бу булай хыялланган, икенчесе икенче төрле. Сезнең нинди персонажлар Илназ? Минем персонажлар шул мәктәптә укыганда бер бала циркка бара да, инде этләр бит анда циркта этләр була. Шул этләрне күреп, үзенә эт аларга хыяллана торган була инде. Бер персонаж бу минем. Анда минем берничә персонаж. Алар үзләр һәрберсе төрле персонажлар. Бу спектакльнең үзенчәлеге тагын бер үзенчәлеге бар. Юк, әйтегез. Үзенчәлеге бар. Әлеге спектакль ул зур форматта эшләп булмый. Бала бит ул зур пространстводан куркып китә кай вакытта. Менә Александр бу теге куркуны сизеп, фойеда, кичкенә генә фойе бар үзебезнең бик шундый матур фойебызда, әлеге спектакльне шушы форматка күчерде. Ягъни бала үзен ниндидер зур аудиторияда утырган кебек түгел, йортта, үзенең йортында. Һәм менә шулай эшләде ул аны. Ул фойе әйләнде безнең ниндидер баланың йокы бүлмәсе дип әйтим, баланың үз бүлмәсе кебек. Һәм анда ул утырырга может, киемнәрен элеп куярга, курчаклар белән уйнарга. Һәм бу чиракта артистлар безнең курчакка әйләнәләр, ягъни шундый интерактивный спектакль. Менә мондый форматтагы спектакль безгә бик кирәк иде. Һәм бу бик авыр бу вакытта уйнауга балалар белән 1 метр теге бар бит инде бэби театр, ләкин бу бэби театрдан да көчлерәк форматтагы спектакль. Чөнки әнә Илназ анда ул теге бераз ялып кына әйтә, ул анда 3-4 рольгә керә һәм Ринат абый, һәм әйтергә кирәк, ул безнең фойеда гына түгел, гардеробта уйнала. Чөнки безнең күргәнегез бар бит, гардероб берничә гардероб ише дә бар. Менә без тамашачы килә, алар шишенәчәк, һәм без гардеробны ябып куябыз, һәм ул өйгә әйләнә. Һәм инде менә бу гардероб астында алар киенәләр, шишенәләр. Әгәр кем лабораторияда булган булса, алар инде күрделәр. Мин үзем монда бик күп актерлар катнаша дип истә калган. Һәм режиссер яңадан килеп, лабораториядан соң килеп, кочаклашкан вакытта кирет теге исәнләшергә кирдек тә караган, бер 5 актер басып тора. Дим, сез бит күп идегез.
Юк, без шулай гына идек диләр. Ничектер күп кеше, күп персонажды бистә калган һәм менә шуны мин белсәм дә, менә барыбер күп персонаж кебек, персонажлар, актерлар күп кебек. Сәнгатьнең көче бу, сине алдаганнар. Син алдангансың. Хәтта мине алдагач, димәк инде аны балалар шундый менә бик күп персонажлы спектакль итеп кабул итәчәкләр. Инде балаларның гына түгел, безне дә кызыктырып бетердегез. Хәзер коллегаларга сүз бирәм. Сорауларыгыз булса рәхим итегез. Мин безне онлайнда караучыларга да исләренә төшерим. Сорауларыгыз булса WhatsApp аша юллагыз 8927 037 91 10. Коллегалар, сүз сезгә, сорауларыгыз рәхим итегез. Әйе, Шулпан. Сөембикә журналы. Менә сез бер ел эшләтеп дип әйттегез, әйме бер ел эчендә сезнең мониторинг булгандыр инде. Сезнең узган ел сезнең театр тирәсендә бик күп шау-шулар булды бит инде. Бик күп яктырттылар. Шау-шулар яхшы мәгънәдә әйме. Тамашачылар ничегрәк килде? Күпме процент артты? Сез аны бары сан калмагансыздыр. Һәм икенчесе сез әйттегез, иске театрларны яңартабыз дип әйме. Ул ничегрәк булачак? Ремейк, аның формасы үзгәрәчәкме? Әллә ул формасы үзгәрмичә нәкъ ничек булган шулай чыгарачаксызмы сәхнәгә? Рәхмәт. Менә тамашачыларның саны буенча мин хәзер әйтәлмим, ләкин доходлар менә шушы тамашачыларның билет алып килгән. Чөнки сер түгел барыбер тамашачыларны, мәсәлән, премьераларга бик күп чакырулар белән китергә мөмкин бит. Ләкин менә керемнәр билет сатылып, безнең 3 миллион доход булган, хәзер инде 5 миллион. 2 миллионга арттыра алдык. Ләкин ул мин килү белән генә бәйле дип әйтмим. Ул әлбәттә инде яңа бинага күчү белән дә бәйле. Инде иске спектакльләрне яңартуга килгәндә, ул монда декорациялар яңарту турында сүз бара, костюмнар яңарту турында сүз бара, шулай бит, Ренат абый? Декорация һәм костюмнарның возобновление. Без театр шундый организм, кайбер артистлар китә, кайбер артистлар картаялар. Аларның урынына башкаларны куйырга кирәк. Менә шушы әйберләрне исәпкә алып, без спектакльләрнең формасын саклыйбыз, сценографиясын саклыйбыз, аны яңартабыз эмоциональ яктан, һәм шушы әйткәнемчә сценография, костюмнар таушалып бетте, декорациялар таушалып беткән иде, аларны яңартып, буяп, чистартып, бу декорация ягыннан һәм әлбәттә актерлык уйнавыннан чисталык, пөхтәлек кертеп, без аларны как премьера иттереп, икенче яшәешен тәкъдим итә алабыз тамашачыларга. Рәхмәт, тагын сорауларыгыз бармы? Сораулар булмаса, мин уйлый торган вакытта тагын әйтеп китәм, менә бу Екатерина Корабельникның «Умник» әсәре, афишаны ачсаң, монда сезгә кызыклы журналистлар өчен нәрсә бар. Геннадий Скоморохов, сез инде Сергей Скомороховны, Сергей Геннадьевичны үзегез беләсез инде, бит Камал театрының баш рәссамы. Монда аның малае, инде улы, ул хәзер Мәскәүдә, менә улын чакырттык һәм Екатерина белән алар таныш түгел иде. Инде менә танышып, хәзер инде яңа Мәскәүдә дә тагын эшләр белән дәвам итәчәкләр. Шулай ук без Геннадий Скоморохов, Сайжин Жамбаловы, Ренат абый әйткәнчә, Бурятиядән килгән режиссерның шулай ук рәссамы булачак, ул инде бер яллар эшләгәннәр. Һәм инде монда Геннадийның хатыны да костюмнар буенча художник булып чыгыш ясаячак. Сайжин Жамбалова шул әйткәнебезчә төрек язучысы Назым Хикмәтнең әсәрен куя. Башта инде ул Аладдин дибрәк тора иде, ләкин безнең шул кадәр теге тәрҗемә әсәрләре күп булды. Төрек барыбер ул безгә якынрак, һәм без милли театр булгач барыбер үзебезнең ничектер милләт-ара менә төрки халыкларның сәнгатен дә яктыртырга тиешбез дип саныйбыз. Шуңа күрә менә безнең сорау буенча алар Назым Хикмәтне сәхнәләштерергә булдылар. Ләкин монда Назым Хикмәтнең берничә әкияте кушылып эшләнә инде. Рәхмәт. Сорауларыгыз бармы тагын? Әйе. Әйе, мөмкин.
Сезнең театрдан Нурбек Батуллин Минзарәгә күчә дигән информация укыган идем күптән түгел. Ул чын булдымы һәм хореограф сез алдыгызмы яңа хореограф? Һәм икенче сорау менә соңгы вакытларда интернетларда бит инде читтән килгән Татарстан театрлары, читтән килгән режиссерлар белән режиссерлар күп мавыга шуның белән һәм алар татарлыкны туймый татарлык бетә дип лафра башладылар, чаңкага башладылар. Менә сез бу җәһәттән сезнең фикерегезне беләсе килә иде. Креатив директор буларак рәхмәт. Беренчедән, әле керә башладыгына, чөнки менә әле генә мин совещаниедән килдем Мәдәният министрлыгында һәм инде Ирадах Визияновна нәкъ шул турыда сүз алып барды. Әлбәттә, теге грант Единой России дип без инде бердәм Россия гранты һәм монда ул кан алыштыру өчен күп еллар әлбәттә инде монда акчасызлык та булгандыр. Менә ул Рашид Загидуллин да мисалга китереп әйтте. Бары тик бер театрга кеше дә китермичә һәм инде үзе дә башка театрларда куймыйчы хата эшләде дип. Һәм инде менә башка режиссерлар бу хатаны кабатламасыннар иде дигән бүген генә менә сүзләр, теләкләр белдерде. Чөнки чыннан да иҗат кешесенә менә ул теге Мәскәү ул бит хәзер без күп сөйли алабыз. Әлбәттә инде Мәскәү, Петербург режиссерлары гына димәгән бит. Менә без Бурятиядән шулай ук милли режиссерны чакырабыз. Ул безгә кымаучау итәме? Юкмы? Менә ул миллилекне югалтамы, әллә байта гынамы? Бу шундый ачык сорау, чөнки актерларга да төрле режиссерлар белән эшләү ул чыннан да байтадыр дип уйлыйм. Ләкин монда алтын урталыкны сайларга кирәк. Гел тәрҗемә әсәрләре менә Ринат абый үзе дә шагыйд. 20 елга шулай ук тәрҗемә әсәре үзе алып кергән. Мин аны Ринат абый, сез бит милли режиссер буларак дан казанган кеше, әйдәгез бу юлны да онытмыйк дип сөйләшеп икенче көнне менә инде әле 20 елга Рөстәм Котуйның Рөстәм маҗараларын сәхнәләштерергә планлаштыра. Алла бирсә. Аннан соң инде безнең 20 елга шулай ук менә бүген генә без защищаться итеттек ди, без инде проектларның беренче тыңлаулары булды. Анда безнең Илсур Казакбаев бар. Илсурга да шулай ук мәйтәм, әйдәгез, бәлки татар булмаса башкортныкын, бәлки Мостай Кәримнең быел юбилее бит инде 20 елда булса да, без дә ничектер Мостай Кәримнең татар кешесе икән дә яхшы беләбез бит. Бәлки башкорт драматургиясенә күз салырсың дигәч, менә озак балачакны ул безгә тәкъдим итте. Һәм инде икенчесе турында әле менә сөйләшүләр бара. Ул бик данлыклы балалар драматургиясе, балалар театры белән эшләткән Екатерина Гороховская, ансы инде Мәскәүдән. Ул инде менә бер шулай ук тәрҗемә әсәре. Әйтүемчә, мин гомумән алтын урталык яклы. Нурбәк мәсьәләсендә килгәндә дә. Әгәр дә инде теге кайбер кешеләр менә Нурбәкне син теге бәлки ышаныбрак китте дип әйтүчеләр дә булды. Ләкин Нурбәкнең дә теге сәнгатен мин теге 100% кабул итәм дигән сүз түгел. Мин алтын урталык яклы. Кадимчеләр, җәдидчеләр арасында да мин алтын урталыкта торыр идем кебек. Инде Нурбәккә килгәндә Мизәләдә ул әлеге вакытта спектакль чыгара. Аның хореограф буларак киттүген мин ишетмәдем. Бары тик спектакль чыгарга китте. Калиптә инде ул үткән елны заявляция иткән Йылдыз Миңнуллинаның Балбаллар әсәрен белән спектакль уйналачак. Октябрьдә дип планлаштырабыз, әле төгәл көне билгеләнмәгән. Ул Калип проекты буларак барачак һәм Калиптән Нурбәкне китте дип әйтә алмыйбыз. Хореограф алдык, ярты ставкага, монсында әйтергә кирәктер, чөнки барыбер заманча гына хореография белән татар театры еракка китә алмый дип әйтибез инде. Барыбер теге тагында байысын иде, һәм инде шуңа күрә менә без җыр һәм бию ансамбленнән ярты ставкага милли хореографияны керткән, милли биюне камилләштерүдә безнең актерларга ярдәм итәчәк кызлар белән килешүләр, сөйләшүләр алып барабыз. Менә безнең Нурия абый да килеп җитте. Исәнмесез, Нурия. Исәнмесез, Нурия. Мен хореографканы алынган Алмаз Низамов, ул бездә эшләп киткән иде, Нурбәк килгәнче эшләде ул.
3 ел эшләде. Һәм ул мине яңадан чакырдым. Икенче көндә турында пока сөйләшүләр бара ул кыз белән әйбәт. Милли хореография буенча. Алмаз бездә хәзерге заман хореографиясын алып барачак, шулай ук тренинглар менә хәзер бара. Менә бу Йомры баш спектаклендә куйган бию номерлары әлеге дә баягы Алмаз Низамовныкы. Хореография буенча шуны гына әйтеп китәсе килә. Әлбәттә, ни өчен әле шулай сөйләшүләр озак бара җыр һәм бию ансамбле белән, ни өчен Нурбәк белән ниндидер проблемалар булды. Проблема дип әйтмим. Нурбәк Әлиф белән бик күп гастрольләрдә йөрде һәм үткән елны барыбер менә бу бию белән шөгыльләнгәндә система кирәк. Атнасына 2 тапкыр хореограф барыбер эш урынында булырга тиеш. Ул әгәр дә инде бер айны шөгыльләнеп, икенче айны шөгыльләнмәсә, бу инде теге ничектер для галочки кебек мейді. Әлбәттә Нурбәк бик күп эшләде, актерларга бик күп нәрсәләр бирде, ләкин менә бу системность бераз аксады соңгы елны. Менә монда җыр һәм бию ансамбле безнең биючеләр дә бик еш гастрольләрдә йөри, менә шуның белән генә бәйле әле сөйләшүләрнең озакка сузылуы. Инде Нурия абый килде, Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты. Нурия абый, бу сезондагы рольләрегез турында белик әле. Менә гадәттә мин артистлардан сорыйм, теге яки бу спектакльне карар өчен сез ничек безне кызыктырыр идегез? Ни өчен без ул спектакльне килеп карарга тиеш? Чөнки актердан да кызыклырак итеп аны сөйләүче булмый гадәттә. Бу яңа сезонда рольләр мәсьәләсенә килгәндә, менә Йомры баш спектакле чыгарга тиеш. Мин анда катнашам, инде Мәскәүдән килгән режиссер куя. Әбеләй тагын мактанып әйтерлек, рольләргә күмелдем, шундым дип әйтә алмыйм. Нурия абый, менә бу бит сезнең өчен кызыклы, монда ниндидер заманча өлкән кеше турында һәм татар кешесе дә түгел. Шул турыда менә аның үзенчәлеге нәрсәдә бу рольнең? Эштәлеге? Үзенчәлеге нәрсәдә рольнең? Үзенчәлеген беренчедән мин аның режиссер куелышында күрәм. Икенчедән андагы образлар һәм анда алынган тема әле безнең театрда ул хәтле чагылыш тапмаган иде. Дөресен әйткәндә, менә бу тема безнең театр өчен яңалык булыр дип әйтәм. Уйлыйм, һәм киләчәктә безгә менә яшь тамашачы театр буларак, менә шушы юнәлештәрәк эшне алып барырга кирәктер дип саныйм инде. Аның эштәлеген бөтенләй сөйләп бетереп булмый, сер булып калсын һәм килгән кешеләр күрерләр. Бик кызыклы андагы булган мөнәсәбәтләр, кешеләргә карата булган мөнәсәбәт, мәсәлән, бер-берең араңда менә шулар чагылыш таба, бигрәк тә яшьләр арасында һәм башка, мәсәлән, кичкенә генә зәгыйф булган кешегә карата мөнәсәбәт ничек туа безнең җәмгыятьтә. Менә шушы чагылыш. Шуннан да без бит инде бүгенге җәмгыятьтә безнең бөтен балалар да сау сәламәт дия алмый, без төрле менә үзенчәлеккә ия балалар да бар. Безнең әле репертуарда андый әсәр юк кебек бит. Менә бу үзенчәлекле балаларга чыннан да бер караш Нурия абый дөрес әйтә. Менә шулай дип язып чыга аласыз. Тагын 2 соравым калган икән әле минем. Берсе гастрольләр турында. Кариф театры быел нинди гастрольләргә барачак? Güzel. Әйе, гастрольләр турында Алина яздырып алырсың әле видео башкортларны рекламировать иткәндә, я. Безнең гастрольләр 18-ннән 20-сенә кадәр без 18-е, 19-е, 20-се Ярчаллыда булабыз, Ярчаллы шәһәрендә. Монда инде без күбрәк камерный әсәрләр сайладык, чөнки театрның сәхнәсе ул зур түгел. Тапшырылмаган хатлар Илгиз Зәйниевнең менә бу үткән сезонның соңгы премьерасы иде. Ләйлә ва Мәҗнүн шулай үткән ел премьерасы һәм супер кияү, менә ул супер кияүдә безнең инде спектакльнең үзәгендә нәкъ Нурия абый. Һәм инде без үзебез Чаллыда булганда безгә кунакка башкорт
яшьләр театры килә, Мостой Кәрим исемендәге. Біз яз көне аларда кунакта булып кайткан идек. Хөрмәтле журналистлар, менә игътибар итегез әле бу театрга, чөнки яшьләр театры күбрәк реклама булсын иде аларга. 17-се киләләр, репертуарлары бай. Шулай инде Мостой Кәримнең безнең инең яме дигән бик шундый нишкә, лирикалы, ниндидер психологик әсәр. Менә ул әсәрне безнең режиссерыбыз Ринат Аюпов Стәрлетамак театрында үткән елны куеп кайтты һәм тагында үз Салават театрында. Ул да шулай ук менә бу әсәр дә бик ул гомумән менә минем балачак әсәрем иде һәм сез аны барыгыз да килеп карарга тиешсез, ничек куелган микән дип булса да. Игътибар итегез, ярыймы? 17-се киләләр, 20-сенә кадәр. Шулай аларның 20 Камал театры сәхнәсендә дә булачак бер спектакльләре һәм рус яшь тамашачы театрында да. Ни өчен? Чөнки бу менә без нинди бәхетле театр, безнең татар Чузыда бар дибез инде. Рус Чузыда бар, Островскийда бит. Һәм без үзебез иркенләп татар әсәрләре белән эшли алабыз. Монда 2 труппа бергә кушылган. Һәм аларга бер яклап ул җиңелдер, чөнки тамашачы китерү җиңелрәк. Икенче яклап менә барыбер да 2 труппаның бер театрда берләшеп яшәүе ул миңа калса бик катлаулы һәм каршылыклы. Батырлыкта. Коллегалар, сорауларыгыз бармы? Әгәр булмаса, минем тагын бер соравым калды. Кариф театрында бит әле тагын бер проект эшли башлады. Без аны игътибар белән күзәтәбез. Җырларга багышланган проект, гүзәл. Аның нинди этапта ул хәзерге вакытта безнең җыр проекты? Безнең җыр проекты шундый сөйнеш дип әйттек, җырлар бихисап булды. Әлеге вакытта менә 19 төптөгәл инде язылган түгел, инде эшләнелгән җыр бар. Кайберләрнең куплетлары, ләре булмаганнар белән 30 җыр бар дип әйтергә була. Әлбәттә, аларның концертка барсы да кермәячәк. Әлеге вакытта менә без Мәдәният министрлыгы белән сөйләшүләр алып барабыз, чөнки бәлки инде моны зуррак проект итеп тасырның 100 еллыгына калдырырга дип. Чөнки без көтмәгән идек шундый нәтиҗәләргә ирешергә. Әлбәттә, инде монда да бәйләнергә дә мөмкиннәр, бу татарча түгел дип, чөнки бөтен җырларда теге милли аһәңле түгел, ничектер Европа яңгырашлары да бар. Шулай ук төрле фикерләр булырга мөмкин, ләкин нәрсәсе белән кыйммәт бу проект, менә без калиптә ничә ел хыялланган иҗат кешеләренең ниһаять бер-берсен табуы. Без әлбәттә теге точно таба идек, ләкин ул барыбер да менә бу кайнау түгел иде. Монда кайнау, менә шул ук безнең җырның икенче этабын тыңлаганда Филүс Каһировның йөгереп йөри, дулкынлана, бер почмактан икенче почмакка, чөнки ул күрде башкалар ничек әзерләнеп килгәннәр, ул бераз инде теге ничегрәк өстенрәк кенә мөнәсәбәт булганмы, вакыты җитмәгәнме, менә ул барыбер утырып композитор белән чыкмыйм, җырламыйм дигән иде, ләкин барыбер үзен тыңлады. Әлеге менә бүген генә Мәдәният министры Найра Хафизянова флешка калдырдым, бу җырларны аның үзен тыңлап, инде үзе нәтиҗәләр ясыйсы килә. Менә теге елга калдырганмы аны, әллә инде бу ел кичкенә генә концерт итеп эшләргәме. Ләкин безнең җыр, ул чыннан да безнең җыр. Менә монда ничектер миллилек җитми дисәләр дә, ул безнең җыр. Менә ничек бар бүгенге профессиональ композиторлар, шагыйрьләр, менә алар шулай иҗат иттеләр. Ләкин бу үзебезнеке, беләсезме, үзебезнеке. Монда музыкантлар да үзебезнеке булачак, шагыйрьләр дә, һәм инде менә мондый проектлар миңа калса бик кирәк. Рәхмәт. Сораулар бармы? Булмаса, тәмамлыйк. Матбугат конференциябызны тәмамлыйк. Бик зур рәхмәт игътибарыгыз өчен, бик зур рәхмәт кунаклар килгәнегез өчен, яңалыкларыгыз өчен һәм әлбәттә уңышлар телибез. Үзегезгә дә бик зур рәхмәт. Зур рәхмәт.